Аллах тәала барыбызга да иман байлыгы берсин, саулык, сәламәтлек һәм инде бүгенге катнашучыларга барсына да җиңү телик, зур уңышлар телик һәм инде монда барыбыз өчен дә бер хәерле башлангыч булсын дип теләктәрне кабул итәм. Сәхәүзу биллаһи минә шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Кисәдән чыгарам специальный кагазны. Бүтәне бүтәндә бүген. Шуннан карап сезгә бүтән саңлатып китәрбез. Инде Алланың рәхмәте белән башлап җибәрәбез шушы эшебезне. Аллаһ Тәгалә безгә инде хәерлесен бирсен, бәрәкәтен бирсен, һәм инде шушы эшебезне уңышлы итсен. Уйныбызның исем атала зирәкләр һәм тапкырлар, һәм инде бу исемгә тагынлар шунысларга буладыр, һәм җитезләр дигән сүзне. Чөнки бу уенда җитезлек тә соралачак. Инде бу уенга килгәндә, монда бит инде 3 катнашучы булачак. Һәм инде катнашучыларны сайлап алу турында әйткәндә, без инде лаяклырак булыр дип уйладык та, бу уенда көндезге бүлек шәкертләрен инде катнаштырырга уйладык. Һәм инде беренче уенчыбызны без бергә чакырабыз. Фагизов Раил, Яңа Шишма районы, Тубулгы тау авылыннан 21 яшь, 3-нче курста Акбашетте белемен күбәйтә һәм инде гыйлемнәрен шушында ала. Икенче уенчыбыз Инсаф Хазиев, Башкортстан Республикасы, Бурай районы, 17 яшь, өйләнмәгән, 2-нче курс окучысы. Үшінші ойыншыбыз Харисов Ғадыл. Ақтаныштан келген жігітіміз 16 яш, бірінші курста оқи. Рахим ет. Алейкум ассалам. Хамінде хар ойында бұл ажамаға шушынды кішілер, олардың енді хокімдар деп татылар, жүри деп татылар. Мына шушынды кішілер бізді біздің мұнда бүгін болашақ. Енді бірінші саның Шушауық мәшіт мәдресесіндә мұғаллим, Құран хафиз, Илгизал Хазрат, рахим ит. Аңа иптәшкә инде қолы қалтырамасқа ярдәмче итеп, шулай Құран хафиз, инде оқып қайтқан шулай мұғалим өз бар, инде ол Мансур Хазрат, рахим ит. Тапшырын алып бар үшін мен Ғабдурахман болам. Компьютер без әлішіндә Ғабдулмәлік Хазрат. Хамиды шушы әйберләрін бүтінісінде тәркеп, язып, һәм күрсәтәчәк кеше безнең инде Габдулла Хазрат. Уйынның тәртибе буларак булыр. Егетләрнең каршында 3 төймә бар, 3 кнопка рус әйткәндә. Әгәр сорауга дөрес җавапны беләләр икән, басырга һәм ышкындырмаска. Бастың икән, басып торырга кирәк. Һәм инде кем беренчерәк баса, һәм инде аның уты менә шушы жюри алдында яктырталачак. Инде жюрига сүз беріләчәк, кем беренче булып инде басты һәм сорауга җавап бирәчәк. Сорауга инде җавапны биргәч, дөрес булса инде ул шушы таблода инде күренәчәк. Дөрес булмаса, шушы ике уенчы арасында шушы тизлеккә инде җитәчәк дип әйткәндә булачак, кем беренче булса, шуңа инде җавап беріләчәк. Әгәр инде ишегездә җавап бирә алмый икән, безнең янымда компетентный кардаштарыбыз утыра, һәм инде аларга сораулар биреп, алардан да җавап алу булачак. Әгәр дөрес җавап бирсә, җавабының нәтиҗәсе 3 шәкертнең берсенә күчәчәк инде. Һәм инде җавап бирүчегә бүләк. Уйны без башлыйбызмы? Башлыйбыз, әйе. Инде беренче сорау, мөхтәрәм җәмәгать, игътибар. Егетләр, сез әзерме басырга? Кулларыгыз на старт имә? Беренче сорау. Аллаһ йорты. Алей. Мәсҗид, дөрес җавап. Һәм инде таблода иншаллаһ күренер. Нишәнче? Беренче сорау. Мәсҗид. Сулдан уңга. Менә мәсҗид күренер. Икенче сорау. Өстән аска таблога карыйбыз, егетләр. Анда да игътибар белән карарга кирәк. Икенче сорау. Изге шәһәрнең берсе исеме кирәк. Дөрес җавап. Өченче сорау.
Сулдан унга бик кирәкле җавап булачак монда, һәм бик җитди сорау. Ир белән хатын-кыз гаилә корып яшәр өчен шарт. Җавап дөрес. Бу җегет яхшы укыган. Подсказка бара янда. Ничек? Подсказка. Подсказка җәмәгать ярамый. Юк, монда әйтеп утырга ярамый дип әйтмәкче булам. Дүртенчесе, өстән аска игътибар белән карыйбыз. Һәр бер эшнең башлангычы. Ният. Җавап дөрес. Бишенче сорау сулдан уңга. Монда әлбәттә бөтен кешеләр белә, ләкин монда җитезлек кирәк. Беренче пәйгамбәрнең исеме? Адам. Дөрес җавап. Күчәбез 6-нчы сорауга, өстән аска. Әйе, сулдан уңга икән. Аллаһ китабы. Коръан. Җавап дөрес. Менә бит, әйтеп бетергә белмиләр, уже җавап беләләр. Өченче сорауга җавап, сездән җәмәгать, сулдан уңга. Җиденче сорау, әйе. Гыйлем иясе. Ничек атарга була гарәпчә? Галим. Әйе. Дөрес җавап. Киләсе сорау болайрак булыр. Сулдан уңга мәҗбүри үтәләргә тиешле гамәл ничек була? Фарыз. Фарыз. Син бу сорауларны карап чыкмадың ары бер. Мин кисәдән чыгармаган идем бугай инде. 9-нчы сорау өстән аска. Никахлашырга теләгән егетнең кәләшкә бирергә тиешле бүләге. Дөрес. 10-нчы сорау. Сулдан уңга. Мухаммад алейхиссаламның хатынының исеме. Хадиша. Дөрес. Дөрес җавап. Һәм инде беренче 10 сорауга җавап бирелде. Инде жюри үзегезнең сүзегезне әйтеп китсәгез, ничә шар балл килеп чыкты икән егетләрнең? Беренче урында Муса. Әлегә. Әлегә әйме? Ничә балл? 5. Так. Икенче урында Раил. Аны 3 балл. Үшінші орында Ғадел 2 балл. Әлегә. Егетләр тырышалар. Дәвам итәбез. Сулдан уңга 11-нче сан. Менә монда бер хәреф ачылганда инде. Тугры хәрефнең исеме. Мисал. Гына. Әйе, дөрес. Киләсе сорау. Өстән аска 12-нче номер астында. Бу айда җир йөзенә Коръан ингән. Рай. Ничек? 1 2 3 булмады. Так, ике җигит арасында кайсыз беренче баса хәзер? Сорау мондай. Бу айда җир йөзенә Коръан ингән. Рамазан. Рамазан, дөрес. Киләсе сорау 13-нче номер астында. Сулдан уңга. Гыйлем бирүче оешма. Белмисез? Әйе. Сез шунда окуйсыз түгелме? Әйе. Киләсе сорау өстән аска 14-нче номер астында. Игътибарга тыңлыйбыз. Һәр кешедә бер ит кисәге бар. Әгәр ул сәламәт булса, бөтен тән сәламәт була. Әгәр ул авыру булса, бөтен тән сырхау була. Йөрәк, әйе, дөрес. Киләсе сорауга бик тиз җавап бирергә кирәк булар. Сез аны беләсез, барыгыз да беләсез. Һәрбер акыллы һәм балиг ир егет һәм хатын-кызларга мәҗбүри үтәргә тиешле булган гамәл. Намаз. Әйе. Кенәнчә тапкыр оқисың намазны? Киш. Алхамдулла. Киләсе сорау сулдан уңга 16 километр астында. Шақыру. Азан. Әйе. Үлгән кешегә оқыла торган намаз. Әйе. Киназа. Нәҗназаны хар оқырган булыр иде. 19-нче номер.
Шулай ук сулдан оңга алтын акча. Ади. Ничек? 41 агай. 1. Дирхам. 2. Йок, дирхам түгел. Оңа бит. Сезнең арада әйдәгез. Алтын акча. Динар. Әйе. Син карап әйтәм дә нидән? 2 кырып бар иде әйтәм дә. Калды 2 сорау. Үстән асқа 20-нче номер астында бер нәрсәсез, бер нәрсәсе дә булмаган кеше. Рәйт. Хәсән. Җавап дөрес. Һәм калды безнең соңгы сорау. Бик авыр сорау җәмәгать. Бик уйлап җавап бирергә кирәк. Коръанның соңгы сүрәсе. Хәс. Әйе, дөрес. Һәм инде жюри һәр балаларын әйтер безгә. Күп бадыр инде һәр бер җигәт шушы кыска гына вакыт эчендә балаларын җыйды әлбәттә. Һәм жюрига сүз бирелә. Өченче урын Авадел. Хәзер. 5 балл. Икенче урын Раил. 5 балл. Беренче урын Муса. 12 балл. Ну, уен шундый иде җәмәгат, зираклык һәм тапкырлык, һәм шул вакытта инде җитезлек кирәк иде. Җитезрәк булды инде әлбәттә безнең инсаф. Шуңа күрә бүләкләргә чакырабыз. Рустам хазратны, безнең бәлки генә әзерләгән бүләкләребез бар иде. Рәхим итегез. Так, өченче урынга. Атланды чапкалардан Тапкырлар һәм директор конкурсында катнашучыларга алтмыш ел ясалар. Гадел, рахим. Икенче урын. Безнең икенче урын. Май ук тапкырлар һәм директор конкурсында катнашучыларга алтмыш ел ясалар. Да, алар мәшәй ишәргә нидә бар әзрәк, чәк-чәк тә бар һәм Рисалай Газидә китабы. Һәм беренче урын безнең инде бирелә инсафка. Рәхим. Ну, читер республика ачып китә инде. Тапкырлар һәм директор конкурсында катнашучыга. Һәм монда әзрәк моның тортыны чәк-чәк. Бергә барасы болар инде.